Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чирклей авылында 75 ел элек хөрмәтле милләттәшебез Аюпов Мәсут Мөдәрис улы якты дөньяга туган. Бүген матур юбилейын каршылаганда ул якыннары, тормыш иптәше Гадилә Азымҗановна, кызы Галия, тормыш иптәше Ильяс, Нурия, тормыш иптәше Әнвәр, улы Рафик, тормыш иптәше Айгөл, Рафаэль, оныклары Илдар, Лилия, Галия, Ләйсән, Камил һәм Камилә, сеңлесе Наиләдән җылы теләкләр ишетәчәк. Газиз кешебез 75 ел элек ватанны саклаучылар бәйрәме көнне дөньяга килгән. 1972 елны без тормыш иптәшем белән гаилә исемле корабны төзеп, тормыш исемле киң диңгезгә йөзәргә чыктык. Һәм Аллага шөкер, бер-беребезгә карата хөрмәт күрсәтеп, бер-беребезне яклап, саклап кына инде ярты гасырга якын 49 ел бергә гомер кичерәбез. Шушы вакыт эчендә диңгез тик тормады. Кайгылы, шатлыклы мизгелләре дә аның күп булды. Ләкин без барысында бергә татыдык. Бердәм булгангадыр 4 балабызны да Аллага шөкер үстереп, аяк өскә бастырып, башлы күзле иттек. Һәммәсе дә алар әкрен генә үз гаиләләре белән яшәп, безгә оныклар бүләк итеп, шатландырып торалар. Кадерлем минем, юбилейың көнне тормыштан уңдык дип әйтәсе килә. Гомере буе син төзүчелектә эшләп, гаиләңне тәэмин иттең. Барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз. Кадерле әтиебез, яраткан бабакаебыз. 75 яшь. Ул инде гомерләрнең биек кыясына менергә өлгердең дигән сүз. Раббым, алда юбилейлар күп каршы алырга язсын. Ә иң мөһиме, әниебез белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, алда да парлы канат кагыгыз. Без сезнең алда түбән баш иеп, бар булуыгыз өчен рәхмәт укыйбыз. Әти дигән исемне син аклап, яклап чыктың бу тормышта. Гомер буе үрнәк һәм таяныч булдың. Озын, саулыклы, иманлы, гыйбадәтле гомер көтсен алдада. 75-ң килеп ишек какты. Шал истәде шәшкә картлыгың. Шатландыра бала оныкларны Газизәткәй синең барлыгың. Олгайган әти башка йөреш, карашы да тынчан, уйчанлы. Әйткән сүзе, кылган хәрәкәте барысы да үлчәм, урынлы. Гомерләрне әти барма санап, еллар саны кирәк түгел ул. Көннәр саен тагын да бәхетле, саулыклы һәм дә иманлы бул. Түбәтәен киеп табын артын үз иткән ул көткән түрләрне. Хатыны белән, әнкәебез белән икәү менгән гомер үрләрне. Шуңадыр да ак яулыклы әни шал шәшле әтигә пар булган. Бүген менә шау-гөр тутырып өйне бар бала, оныклар да тулган. Кытлы булсын Газизыбыз юбилейың, бездән теләкләрне кабул ит. Әни белән парлы канат кагып, 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Мәсут Мөдәрисович, юбилейыгыз мөбарәк булсын. Алдагы матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга. Якты йөзе җылы сүзе белән яшәүгә дәрт биреп тора.